Шәмсия Җиһангированың балалар өчен беренче китабы чыкты. Әлбәттә, бу сүзләрдә шаяру да бар. Ләкин балалар өчен әле аның беренче тапкыр иҗат итүе. Без инде Шәмсия апаның җырларын беләбез, без аның уллар өчен шигырьләрен беләбез, аны яратып укыйбыз дип әйтер идек. Менә балалар шигырьләре ничек яза икән ул? Менә аны беләсегез килсә, шушы китапны алып укырсыз дип өметләнәбез. Өлгер ай дип атала. Шәмсия апаның бу инде Өлгер ай исеме дә бик кызык. Ник өлгер икән ул? Менә аны инде шигырьләрен укыгач белерсез. Әлеге китапның рәссамы Фәрида Ризаева. Ул да әле китапка шундый бер ям өстәде дип әйтик инде. Гомумән Шәмсия апа өчен дә, үзебез өчен дә бу бик зур сөенеч. Чөнки андый талантлы, андый зур шагыйрьләрнең әле мондай беренче китапларын чыгару, ул үзе бер шатлык инде, әлбәттә, редактор өчен дә, нәшриятыбыз өчен дә. Әле шушы китаптан бер шигырь укып үтәсем килә минем сезгә. Зоопаркта. Әнә тегендә маймыллар, менә монда тиеннәр, читлек эчендә тын гына йоклап ята бүреләр. Әнә ак аюлар, менә монда көрәне, тәвә кышы була инде, тәти күлмәк кигәне. Әнә теге әти кеше, бусы әни дия, Гөлназ кызлары әнием, юксың аларның нигә? Менә тагын бер шигыре беләм дип атала. Кара әле улым, айның яртысы кая киткән? Беләм, ярты айны луноход алып төшкән. Гомумән, яшьләребез өчен балаларның сөйләмендән килеп чыккан кызык әйберләр турында да бар. Һәм гомумән балалар өчен бик кызык булыр дип өметләнеп калабыз әлеге китапны.